Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мәрбан һәм мәхәббәт ясы булган Аллаһ исеме белән ихтибарыгызга бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вакиллеге һәм Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының бөек ислам тәгълиматына багышланган дини, иҗтимагый программасының бүгенге шығарылышын тәкъдими табез. Assalamu alaikum, gazis imandaşlar. Biz sizine İhlas Mescidinin televizyon studiyasında selamlıyız. Rabbim, hikmet bilen aş bizden kongullerini, halkı biz, anlasın bizden sözlerini deyip dığalar kılmakta biz. Hürmetli televizyon kuruşlar. Bugün tapşırıbı biz, gadeti tapşırı tügül. O, bizden suyuklu hazretimiz Muhammed Gallan bilen аңа 70 яш тула. Әлбәттә, менә мен инде 5-6 ел шушы тапшыруны Мөхәммәт хәлләм белән алып баручырында, миңа аңа карата бик күп сораулар бирделәр. Һәм менә ул аңа Мөхәммәт хәлләмгә бирегә ул вакытта кыен Беренчедән яш дигәндә, Мөхәммәт хәлләмгә әле 60 яш бармай икән. Инде аңа 65, 66. Юк, ишенмибез. Мөхәммәт хәзрәт Сызге мина топшуруну караушылар, телевизор караушылар, берда ашанмайлар витали, сізді шул кадарли житмир шашка житиугызге. Мина шун дай, бар бит халықта, нин дей ширни дай жиніп біла, а картлыкна жиніп біла дей. Асыз, альмандар карт кибиб, ул картлыкна йоқында китірмейсіз. Мина, айдагыз, топшуру биздан башында оқ, менә шушы хикмэтнің сирлэрі ашып кити гали. Лайсан зүглім, бик жиңел һәм ҡатмарлы Ә шулай да мына кешеләрнең сүзләренә ышанма. Күзләрен күрмешә диләр. Ни дисәк тә ғөмәр ул шағир язған шәйінде. Ғөмәр ул бер яшел яфрактыр. Ә өзіліп түшәчәк орыны аның қора туфрактыр. Хәзірәт, мұғайын біз әлі сүйләшу дуамында шушы сірлерге түшініп жидәр біз. Шулай бит, менә әле уйлап қарасақ, сезнең инде шушы ихлас мәчетен бар итеп, анда җитәкчелек итеугез дә үзе ширик қасыр гомер бит. Аңа шисез аспирантуралар тәмамлагансыз, Төркиядә укыгансыз. Димәк, һәр берсендә җисак, мөгаен әле 70 елдан да артып китәр. Әйдәгез әле шуның өчен сүзне тамырлардан башлык. Кем сізге көкірек сүтін қалал еткен? Сіз қойсы тұфрақларда туғансыз, ненде шешмелердің суларын ішкенсіз? Әр әдем боласының қатыр тұртмасында ең лайықлы орынны алып тұрған ол әлбәт тұғының кіндік қаны тұмған жер, туған ауылы. Мені мен де бақытымны, өз ғымырымны Башкыстан Жумхрияты Мияке районы Бхазит ауылында туғанмын. Энкем бізне өзінің беш баласын демек, қорынында ерткенде бәлкей тағаратсыз жерге да босмағандыр Энкебіз. Шының үшінде бізнің Энкебіз әм әтейбіз әткебіз Мустафадан, әнейім мені қайаттан. Бірсіннен бірсі сәлемәт, күшлі рухлы балалар

Туйынған жерінде яшейділер. Қойдағына яшасәт та, туған яқ, баязет, баязетін дұл. Баязетнің калима, сөз мәғінесі де баязет бай егіт мәғінесіне келі. Баязетлар өзлерінің Ирак тарихларын Түркияның Султан Баязет, Султаны ханы біләнді бәйлілер, Шуның үшінде баязет аулы Ол аның Баязит мәчете, Түркияның Баязит Султан мәчете белән кардәш мәчетләр. Баязит халкын турында сүз әйткәндә хисләнмишә, дулкынланмишә әйтү мөмкин түгел. Бу авылның халкы мәгърифәткә амтылып яшәгән һәм ул әле шулай. Мөгаен сез укыганда да, да шундый э күренекле укытучылар уткандыр шулай бит? Албетте. Менә укытучы дигәндә, мәсәлән, менәр сізге сезгә ярдәм алар? Албетте. Һәр кешенин бар идеалы өзине мисал итеп куйган һәм аларга шарга тырышу ул бит инде һәр аклы мәхфик булган бар. Менә мәсәлән, Байҗитта чыккан мәшһур укытучыларының галимнәрнең бірсі Гали Рафикы Ул татар энциклопедиясында аның мерак исеме бар Гали Рафиқи ул беренче математика китабын татарча язып, bütün татар дөньясы мәктәпләрдә Гали Рафиқиның математика китабы белән оқыдылар. Хәзрәт, менә мин сезне тыңлап торам да, шыннап да Боязидның, Боязид чит суы, соу, сиһри, Боязидның табигаты, хикмәтле булганын инде һәм менә мин күріп торам, аңнан чыккан һәрбер шәхесенең сіз сыйфатларын үзегездә бары тәргә теләгәнсез. Ләкин шулай да, сезне дә мәктәпне тәмамлагач медицина университетын сайлыйсыз, табип хинәрен. Шуның турында әйтә китгез әле. Бунда хикмәт нидә? Мия Караның үзәгендә, Мия Балаистанда эшләгән абыйым барыды, ике туган абыйым Анкелингс әнисөндәл, Гани Фаттахов Шәмсетдин офтиларыдан. Ул шундый шәһрәтле врач иде. Мека районының һәр бер ауылындагы һәр хасталанган ширлеган кеше эх бахт болып, шул ханифат тахвычка элегасы иде. Аңа күрсәм шифаланырым тирләр идем дигән үмит белән яшәгән бик күп кешеләрдән мин бу җыла сүзләрне ишеткәнем бар. Һәм әлбәттә ул минем күңелемне яулады. Мин дә шулай итеп Медицина инициативасына ялтыттым. Анда кереудә, укууда үбез шул кадәр جتтен институт. Мен анда булган студентларны белән түн юк, көн юк, бүтән көңеллерем, бер бүтән вақытларын биреп укыйлар. Хәм сез институт битру белән нәчекләнебеше, аспирантураға кириб, диссертация яклап, медицина фәннәре кандидаты дәрәҗәсен алгансыз. Бу инде табиғи медицина фәннәре кандидаты булу инде теге адам аклы сыймаслык даража түгел, ул профессор, академик та түгел, ләкин мин бу хезмәтне, бу аспирантураныга яратып бардым, инанып бардым. Һәм мин анда барганда инде социаль яктан җитешкән кеше идем, тормышның төрле газапларын да, ачыларын да, социаль проблемаларын да инде кишергән кеше идем. Һәм мин Бу үшке яуратип тытындым. Меним ұстазым, професор Ахнов Габбасович Габбасов, Мене Мохаммад кел Медени Судка, Мен сене аспирантуруга олам, Биздан Антомия Каферсинда оқытырсыз бу, меним тұрмушымдағы бір йоқты цвітофор, мүхтабар бір шахыз Ахнов Габбасович Габбасов. Сізді тимаға десертаций оқладығыз? Әлбәттә. Шорты катмарлы чама, ул изобретение, коллатеральные и крестообразные связки коленного суставы, его биомеханика и микроциркуляция. Анатомия экспериментальная работа. Монашу хезмәтне мин 2 елда башкарып алдым. Әлбәттә, бу миңа фәнни дикшимнең яхшы карашы. Досларым қоягына таянсам да, яхшы дусларым булганы өчен һәм әлбәттә гайрат бездән уңышлары Аллаһдан диләр бит. Менә шулай булып чыкты. шул урында, үзегезнең язмышыгызда кисәк бурылыш ясыйсыз. Сез дин гылымына кирип китәсез. Шулай бит, менә диссертацияны әзерләгән дәвердә. Э, диссертацияны әзерләү өчен 3 ел вакыт бирелә бит инде. Сез аны 2 елда әзерләп куясыз да, һәм 1 елны Инде дини гылым алуга багышлысыз. Хәм менә сезнең шушында язмышыгызда кисек бурылыш барлыҡҡа килә. Мине инде әләне инде кинет кирам бурылыштыҡ булмый. Ул дингә ҡарашып, беләсезме, булбайды, сабыйлыҡтан килә. Мине, мәсәлән, мин мин сәнә институттан мәсәлән. Мен инде кандидатлык яҡлаудан. Анан соң университет марксизм-ленин язма, инде генә экономика юк. Ә шулай да менә ҡойтам мияҡа минем фәтәхтин бабам, "улым киләле, ഖуръан укык" дияр иде. Менә ഖуръанга караим бер нәрсәне дә укый bilmeyim. Йыллар үтә, "қортатым фәтәхтин бабай, әйда улым ഖуръан укырга үрәтәм" дип кара. Ләкин бер үтырып гына аны укланы булмый. Шунда мин үз үзем әйттем, "каралы, Мухаммад, кисасы тулы Мухаммадның Өз өзім әрс. Не? Өзімнің кәмшілігімні, деп танадым. Қыртатый қыртанейді білмегенінде де, оқығынды да, оқығы білмеу бетінде ол мақтанырлық үш түгіл. Міне шуша аспирантуры вақыты мені бік бірекетті болды. Аспирантурының вақыты үш ел, әлбәтті сіз әйтесіл әмін, екі елді ауқ тамамлағанмын, Ярослав үлгі бар кандидатысы, яқланды бетінде. Хәм, мен ұл вақытта Уфа шәһәрендә Тукай мәчетендә Талгат хәзрәттаҗитнең гале җенеплере мәдрәсә яштырды. Һәм менә шул мәдрәсәгә мин бу нишәнче ел? Тартылдым бит. Бу bu 80 80нче еллар. 80 еллар иде. Менә шул мәдрәсәгә миңа кергә насып әйләде. Әлбәттә инде тез генә барып кире алмадым, ләкин Талгат хәзрәттаҗит бір бер кабул сырашты, син кем, не ешен медицина институтынан мында келесін, син партия, партия кішісі ме, фәлән ме, тіган ме, сырашты енді. ол мене, ярар, рұқсат, деп ол мене юл ашты. Міне күресіз ме, ғымырымдағы тағы яқты светофор, менім юлымны яқтыртушы, ол менім ұстазым әлбетті. Талғат қазіраттарш дин болды. Телевизор караучыларының тагын монда бик гва дигенә сорау бар. Алар бит инде сезне күрәләр. Илахилар белән чыгыш ясагангызнда, сезнең инде бүтән сәләтегез бар, музыкаль сәләтегез бар. Ни өчен Мөхәммәд хазрият артист булмадым икән дип. Менә сезне шундый сайлау, шундый мөмкинлекта булган бит. Ул бөтендө кишенең сәләте җырга, биюгә, менә сәхнәгә сәләте, аны демәк дә популяр да ул заманда артист сәнәре бик авыр бит. Әнде уйгыз булмадым, артист булавы. Сәхнәгә кишсе булу. Сез бит сәхнәне бик яратасыз. Сез балкысыз сәхнадә. Бләсезме, артист бұл? буларга бер генә дә да хыялым булмады. Ләкин менә артистлар күк матрот итеп пьеса иде ул. Артистлар күк матрот итеп җырлыйсы иде, һәм артистлар күк матрот итеп гармун баянда уйнасы иде дигән һәр кешенин, һәр егетнең хыялы була. Риза Фахриддин хазрәтләре бит тагын булай ди. Әгәр дә берәр кеше үз тарихын белмәсә, аның белән дус булмаса тарихы белән ул бәхетсез кеше дигән, ә инде үзләренең мөхтәбәр шәхсләрен, бөек кешеләрен белмәгән, халыкта күчсез дигән, ә инде үзенең әдәбияты булмаган, үзенең яратмаган халык рухсыз дигән. Мені һәм кишлі итергә тиршкан, һәм бақытли, һәм рухлы итергә тиршкан, мина мен да базит ауалы халкында, мене зетиштирган, мене устирган халкым алдында, мен да шул.

Бик зур эш бит бу. Ул бит читерләрдә дә чыгыш ясаган ансамбль, билгеле. Бу илһам, бу тәгълимат нимен Төркияга баргач ирандым. Төркиядә илаһиләр ансамблылар шушук исем белән төрле шәһәрләрдә, төрле мәсҗидләрдә бар. Бу бит безнең дини фольклор. Илаһиләр ансамблы бездә менә ештirdik, яни инде ургада 15 ел булып китте. Әлбәттә аның асыл мақсаты Birinciden alahilar, ilah Allah yolında buluşlar diğan məqnaqa kile. Albetta bu ensemble-nin əsl məqsədi bu Allahğa onun varlığını həm birligini həm süyikli peyğəmbərə vəzge məthiyə. Aytu trilə qasidələr başqaru. Həm bu işni Allahğa şükür məna bəx siraq işlədirğan şəxs. Xazarında bu başqırdstanın həm Татарстанның отказанған санкат ішликлісі композитор Нур Уфа Татардауляд театрның музикалджи тәкшісі бу хызмэтке ку гэл солды. Бір вақыт, афарим, доз, айда гэзали, илахилер ансамблі. Мэнэ, диней фольклорны, халкавыз, даби тол, биг популяр бурлған, бізнің бұрынғы аби-бабалары виз, картанилары виз, айли, мен Исоф китапларын кийга салып укыганнар, менежатлар айтканнар. Менә без дә шушы юнәлешне, шушы сәнгатьтә тагыда бер көтәрү, дөресү ниятендә Иляһиләр ансамблен ояштырдык. Сез инде менән бер сұрауга җавап та бирдегез. Бик яшкына меннән дә сұйлыйлар шундый сұрау тува. Хазират тагын Төркияга киткән, нишләп йөримикән уланды да дип. Димәк, сезнеңә дә һәм тирән күптәнге эшләр. Али мина сунгу саяхаттігіз, нар саблин байли болда Туркияга? Мин бид мадрэсада оку бид кэш, талғат хызрат таш дин тарафыннан ғымум русия мусульманнары динья назаратның жауаблы саркати ба вазифасында ішли башладым. Мина шуршы дагор мина тағыда бек кобд. Гэлім бирді, мин русия мусульманнарының дин ахилары, ким нариканын таныдым, нин Һәм шулык дәрәҗәдә аңладым. Минәмдә 2 еллык гына мәдрәсә күргән бит инде ярым үземнең ислам гылимим бик башлангычыкына икәнен аңладым. Менә шуның өчен мин Төркиягә 탈гат хәзрәт тәҗетнең фәтвасы белән укырга киттем. Теология факультетында окып чыктым. Менә Төркиядә шынлап та тагыда бер үз таптым дигәндә, анда минем юлыımda Я Шелси таформ булучылар шак ти көп булды. Мина мәсәлән, Стамбулға мин алып килгән нариде бере хайран бір тамаша байрамга шунда мине ишраштырдылар Төркиядә халык ара күрәмдә болған ихлас вакфы белән. Аның җитәкчесе Анвар Уран дигән шәһретле милдәле кişi Төркиядә абу кişi бу егет миндә нәрсә тили дип сорады. Һәм менә мин шунда әйттем. Мин Кайсарыда шәһәрендә Төркиядә күрсәтелгән Хызрату гыру, гыру дини программаны һәр вакыт карап барамын. Бигәратам. Менә шуны мин иланэсем килә. Билэсем килә. Тәҗрибә Аллаһым килә дип әйткәш мине бу кеше, бу ягиткә юл ашыгыз дип менә шундый кулы белән ишараәт ясады. Һәм шуннан алып мен бір ел буйничә Төркия телевидениесында бір ел киноларын, кичкенә фильмларын тәрҗемә итеп, программаларны эшләргә үйрәндим, тәҗрибә шунда тупладым. Менә безнең телевидениенда тамырлары Төркиядә икән, мәчет мәчет телестудиясының шулай булып чыга бит. Тарихи мәчет телестудиясын Ихлас тамырлары шуннан башлана. Башлана. Ул гынада төгел Уфадагы Ихлас мәктәбезнең дә исеме ихлас вакуфы белән бәйле. Мына шуның өчен дә мин ел саен әллә ничә тапкыр Төркиягә барып киләм, ихлас вакуфының җитәкчеләре белән очрашам. Мына инде 4 нче ел дини тәкъвим чыгарабыз ул Төркиянең тәкъвимен дини календарын тартаршага тәрҗемә итәбез дә без аны монда халкыбызга таратабыз. Мына моңарда да бер мәгънәви кыш бар. Уфа баш калабызның исламий һәм милли мәгънәви кеше куәте булсын дип менә шулай тырышабыз. Илгә чыгып гыйбрәт алдылар Димәк, менә безнең Ихлас мәчете безнең дини ушак кына түгел, шундый мәдәни, шундый мәдәни мәгърифәт ушагы булуы һәм мәдәни мәгърифәт кенә түгел, ахлак, бездә бит мәктәбе дә бар. Ә ахлак мәктәбе каян килеп керде ул? идеясы ул?

Һәм шәгерләребез, һәм сәнгатькөшләребез, һәм өлкән абзы бабаларыбыз, уктучылар, лютчиклар, врачлар, беләсезме? Менә шундый халык безгә иңни иңга қойып, көште торган булып, ихлас мәшти безгә агылдылар. Һәм олайыгына түгел, Иран гонаклары, Иран белән мәнисәбәтләр турында да безнең телевизор караучыларыгыз кызыксына. Хәзерәт яшькына Иранга оша Әлі бір әр бізнесі бар маңында дейлер? Йок. Сөйіклі пайғамбарымыздың ғилем артыннан, тағылимат артыннан, жер езінің нендей түбәгіне болса да барығыз. Хатта шинга болса да, хатта демек қытайға болса да. Міне, әм пайғамбарымыз әйткен, сөз сая қат итегіз, үйірігіз, барығыз, көрегіз. Ғилем әм мағынаби Байлык ишинде яшарсыз деген насихатына таянып, без де мыннан инде 14 ел инде хадыр Иранның халык ора Али Мустафа исемле университеты билан келишу түздик. Хәм шуннан бирле без ел сайын бер тапкыр, ике тапкыр дин әһелләрен, сәнгат кишләрен, тарихчыларны, мәгърифәт кишләрен топлап анда курслар тагълимат алабыз. Анда бизни, масалан, ике атна буенча, ислам тарихы буенча укыталар. Исламның Иран дәүләтенең, Ислам дәүләтенең шәһәрләренең тарихын күрсәтәләр. Албетте, мин дип ахәт. Не Аллаһ Тагъала безгә моны бихлас мәсҗидә нә насіб әйәде. Һәм без моның кадерын беләбез. Иран биту Bir mümləkət, yası, bet, şunday bir memleket, Farsi dünyası. Ol bit, yer yüzündeki medeniyetinin, sanatının, gülümünün birşeyi. Hatta şunday mene Farsılar turunda eğitimler de var. Farsı balası, gülüm ayda bulsa da, ol anda minip, ol gülümünü öğrenip tüşer deyken eğitimler var. Bu, Farsı dünyasının meşhur hem Ислам дөньясында хәм мен җирезендә кешлек дөньясында фән, гылым, мәгърифәт тә бик югары һәм üstin булганнарына ишараттыр. Әй менә без телевизор караучылары белән шаккатып тыңлап бөтен Россиядә таныштык Дөнья күләмендә таныштылык илшесе түгел икән, һәм чыннап та сезнең бүгенге көндә халыклар дустыгы ордена кавалеры булуыда менә шушы сезнең бөтен көңел дөньягыздан, бөтен эш сферагызда аны аңлануы күренип тә тора. Анан соң тагын бер сұрау. Мен үзем дә шәхсен күзәткәнем бар. Менә ихлас мәчетнә күпләр килә. Анан соң төрле очрашуларда, менә шу кадәр Динний киши ма ол, мюсюлман динненда ма, християн динненда ма, элла ол битун ай алига диндат ол ма, сис ол кишиларны барысында шул кадар жилы хабылитасыз. Бир киннада шиклямисыз. Мина ол сифат ол койам кили. Кем кин ашитти сизга, шунды болырга. Я, койбир бит мюсюлмандар алай түгел. ол. Кюфырлярна бик яхын китирмилар, атеистларна бик яратмилар. Мина бизнин... Халкыбызның бөек шагыры, язучы, шөһрәтле дин әһле иң башта Кайым Насыри булай дип насихат итә. Әгәр дә берәр кеше белән мөнәсәбәт кылсаң, аның диненә карама, аның ақылына кара дип насихат итә. Күрәсез, димәк ақыл үстенлеге бар. Менә шуның өчен без дә Ихлас мәшһтибездә конфессия ара мөнәсебәтләргә игтибар итәбез. Православия белән дә, юдаизм динләре буйк шәхесләре белән дә аралашабыз. Мәсәлән, архиепископ Никон, Хазариндол митропалит ихлас мәшһтибезнең уышкан елларында, менә 25 ел элек бер вакыт машинага Қурән дип КамАЗ машинасы белән безнең мәшіткә келіп тұқтады. Хәм менің бүлмәге келіп кірді дәй ішікні ашып, Мұхамед, тебе қараны нұжны ма деп әйтә салды. Мен секіріп тұрдым, қоршыладым ол кішіні. Әлбәтті, әлбәтті керек, хәм түшіп қорасақ, ол бізге бір қамас тұтырап, құр ән алып келген бұл әкке. Мұна көресіз мі? Бірінші илларыны біз шол халык кем генә бу Кур'анны Крачковскинең тәрҗемәсе иде ул, кем генә аны кулына алмасын. Әлбәттә беренче тапкыр күрәләр, шатланалар, куаналар. Һәм алар бит исә безнең махаллабызның агызалары булып киттеләр. Менә карагыз әле. Достык, туганлык, башка конфессияларга да хөрмәт күрсәтү ул үзе бит нинди фәзилат. Башкаларга юратып карасаң. Демак дөньяга яратып карасаң, дөнья мотур. Бәлки менә менә шул дөньяны ярату, кешеләрне ярату менә безнең беренче сүрог әйләнеп кайткабыз. Инде шул яшыгызда да сезне менә шундый яшлыкны саклау, еллар хузурына бирешмәү алып килгәндер шулай бит. Ләйсәнсәңлим, әлбәттә яш турында уларга әле фаҡатта юк. Чөнки менә тормышыбыз шундый шаҡилда, дигә, мотогонка кебек диләр бит. Яшлек бик тиз үтә диләр. Бәлегез ки, عزیز кардәшләр, карлык ташулайдыр. Мин үземне һичкенә дә үземнең яшымдан яшырак күренәмдер дип уйламыйм, ләкин мин нәрсәгә нәшлесем дә, нинди генә ниет итсәм дә, миңа бар бар ашкынып, ышанып, хиялланып яшим. Менә максатларга ирешүнең иң кыска юлы ихласлык бит ихласлыктыр. Мына яратып хезмәтне башкарсаң, яратып эшкә барсаң, һәм шулык дәрт белән яратып өеңә кайтсаң, әлбәттә кеше үзен дәртле дә хис итә һәм күңеле белән ни дисәк дә ул яш булып кала. Мехамед хазират, сіз бүгінгі күнде дини хайаты нешек бейалейсіз? Хәм сізнің нендей тіләкләрігіз бар? Дини хайаты бізге, әлбәтті, өзі бізнің объектив құрашы біз бар. Бізді бүтінде не десек де бұрас тәжірибе де бар. Мұна мен бүтін дүния Тұнышлық Федерациясы елшісі боларақ Шейуул шығарында, Албанияда, Иранда, Түркияда, Булганда зур галимдәрнең чыгышларын, ил аталарының чыгышларын тыңлыйм. Менә анда булай дип бәян иттеләр. Һәр дәврнең, һәр гасырның мәсьәләләре, авырлыклары, ул фақирлек, ул наданлык һәм динсезлек дип әйтә салалар. Аллаһка шөкер менә без татар халкы Без дин дин хәлык. Без хатта мусламан дөньясында дон derece гылым мәгърифәт үзәлекләренә ия булган милләт балалары. Инди дини хәятыбездә дә төрле нәрсәләр бар. Һәр иң мөһиме динеһәләребез, шул чаклы гыйрәт итәләр, тырышалар, миңлаган мәсһидләр ашылуы хакында һәр вакыт бәйян итеп торалар, аңлатып торабыз, күрсәттеп торабыз аларны. Үзэн танкэтлі білмэгэн миллэт тұрмыш сахнэсіннэн югалуу мэмкінділэр. Айнды башкалардан ирану кабилиятын югалткан миллэттэ тұрмыш сахнэсіннэн югалуу мэмкін. Дин ахэллэр бізгэ, заман дин ахэллэр бізгэ шул кадар югарэт олеплэр. Гавэм холыктан, яки гади холыктан дин ахэллэр біз ал-лэн іша башка Мені айтадар бит, мәселен, химия оқытушысы химиядан башка бір нәседе білмесе, демек ол химияны да яқшырақ, яқшы білмей. Шының кебек дин әхілі де диннен башқа бір нәседе білмесе, демек ол динні да яхшы білмей деген сөз. Шынки біздің дині біз ислам, ол тұрмаш дині. А тұрмаш дині ол хәм әдәбіет, хәм сәнғат, хәм иқтисад, хәм сәйесет, тарих бөтенесін де ішіне ала. Шоның үшін де біз аны тұрмыш дейді дейбіз. Сәнғатсіз, сәйесәтсіз, тарихсіз дейін бізге керек мі? Йоқ. Бізге түрлі құрайлы әр летіп, алып бар алырлық дейін керек. Шоның үшін бүгін дейін әхілләрі бізге бек еғары талап. Мұна әгерді Халык үзенең дин әһлен имамны аңламаса, бу зур бәлә түгел әле. Ләкин дин әһле үзенең халкын аңламаса, менә бу бәләнең бәләсе, менә бу дин әһле үзе бер баш бәләсе. Халыкны үз артыннан йәртер өчен һәм аны мәдәният һәм аны һәм аны сәламәтлек ярларына алып чыгыр өчен ул аның иң башта тилен, тарихын, сәнгатен, дини гыруф гадатларын һәммәсен бик яхшы билергә тиеш. Менә шунда гына халык һәм дин белән ныклы гармония булачак. Сіз бит инде менә бик күп иҗтимагый эшне алып барасыз, дини эшне алып барасыз. Монда типография да бар, телевидение да бар, илаһиләр да бар. Шитиләрге дә ышасыз әйме? Һәм шулык вакытта сез қозларны да карап, кос үмереләрдә үткәрәсез. Менә шундый эшлек вакыт кала ул. Әлле сезнең үйгездә бик яхшы ярдәмчегез барма? Менә сез қозларны үстерәсез дип әйтәсез. Бу бик күһә дип бер нәрсә. қозларны алып кайтабыз да 1-2 ай ошатабыз, тебертәбез дә. Һәм дусларны, bir ömür yasayız. Bilesin mi? Uzu bir is gitmiş bayram. Çünkü qaz ömürsü. O bit bizden tatar halkının e, gırıf gıdatı. O bizden sabıylıktan kalan bir yıla qaz ömürsü. Hem qaz ömürsünde jelip bir sülüşü, gürlüşü, bayram etu. O yürekke dert. Kalbimizde kuvvettir. Şimdi şahsi tırmışı Үзігізден, тұрмаш юлдашығыз Мадина ханым тұрнда бірнэрсі дэйтмэдігіз? Мадина минам тұрмашымдаға ин иң ин йоқты жағыс. Курасыз, Аллах Тағала, адкай-андкай мина Мухаммад ісиму кушкан. А, минам халал жифтим, Мадина. Мадина, ол Мухаммад салаллаху алейхи ва салам яшаган шағар. Мина курасыз ма, биз Мадина білян

Бәхет ул менә ул аның дәлиле буларга тиеш. Менә мәсәлән, минем хатыным мәдина минем балаларымны шул кадәр тәрбияләтеп, шул кадәр яратып үстерде. Һәм мин нинди генә ишке тутынсам да, ул миңа һәм рухи яктан дага таяныч, һәм мәтдә яктан ул нык кешеле хатыным булды. Гайләдә икен бер нуктага һәм бер тарафка карап яшәү дән дә бәрәкәтлерәк шатлыҡлыраҡ ғаилә юҡтыр. Мин бөгөн дә хатыным Мәҙинәгә минең бәхетем өсөн ғайрәт итеүе хаҡына мең рәхмәттәрем бар. Бик зур рәхмәт. Шушы кадәр иштәлекле әңгәмә өчен, Мөхәммәд хәзрәт. Менә инде без телевизор караучылар белән сезнең турда тагын да күбрәк белдек. Без инде сезгә телибез, юбилейгез белән котлыйбыз һәм бәрәкәтле, узын, парлы гомер. Балаларыгыз да сезне сөендереп кенә торсын. Коллектив та сезне сөендереп кенә торсын. Һәм сезне ил дә бездә, җәмгыятыбыз дә бәхетле итсен. Хөрмәтле телевизор караучылар, Безнең тапшырубыз ахырына якынлашты. Сезгә исәнлек, саулык, бәрәкәтлеге берләр теләп хушлашабыз. Безнең белән булыгыз.